Сегодня к нам приехали ребята из различных городов Российской Федерации. Есть представители организаций из Москвы, Республики Башкортостан, наши ближайшие соседи из города Екатеринбург, ну и, конечно же, Челябинской области. Мероприятие проводится в третий раз. Для нас огромная честь приветствовать здесь всех. Ауыр уйдар, ауыр yüктер, Үйнең яурыныңа таш болып ятканда, Килер улар, көттүрмәйсәң, хатта бысрак кайгыга батканда. Целью данного форума является обмен опытом в различных направлениях, нахождение новых областей взаимодействия и укрепление знакомства между общественниками. Куркыныс түгел берниндей дә давылдар, Бергәләшеп тормыш юлдарын үтергән. Был дөньяла дусларым минең бар. Мен уйлайм, был яшьтәр йыйынынан biz зур өметләр көтәбез. Артымында безнең эштә ул зур гына йогынты яһар дип уйлыйбыз. Һәм безнең яшьтәребез, өлкә ара яшьтәребез, Силәбе өлкәһе, Башкортстан Республикасы яшьтәре артыман бердәмлектә мотор итеп эшләр дип ышанабыз. Терәк булып торганда бер-беребезгә, Куркыныс түгел берниндей дә давылдар, Бергәләшеп тормыш юлдарын үтергән. Был дөньяла дусларым минең бар. Безнең түңәрәк өстәлдә иң беренче һорау моны безнең оешмаларның, Силәбе өлкәһендә һәр өлкәнең һәм шулай ук безнең Башкортстан Республикаһының яшьтәр оешмаһының проблемаһы дип әйтәйек, ул структурала тора. Терәк булып торган Һәм шул юлларда эзләйбез, шуларда табабыз, һәм һәр оешма үзенең үткәнен, үзенең белгәнен бер-беребезгә өйрәтеп, әңгәмәләшеп, юллар табырга. Юлдарын үтергән. Был дөньяла дусларым минең бар. После проведения форума люди продолжают работать, эффективно взаимодействовать уже на своих территориях, на своих местах. И мы очень рады, что внесли вклад в решение данного вопроса.